Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etti. Enen nebiyyü la kezib. Ene İbn Abdülmuttalib. Нәрсә диде Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Мин пәйгамбәр, мин ялган түгел, мин Абдülмутталибның улы булам диде. Аңладыңызмы? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem әтисенең исеме кем? Абдулла. Бабасының исеме? Абдülмутталиб. Абдülмутталиб минем бабам дидеме? Юк, мин кем диде? Мин Абдülмутталибның улы булам диде. Димәк, бу хадистан без нәрсә белдек? Димәк, кеше үзенең ата-бабаларына кайтара ала. Ата-бабаларына кайтара, яисә ябсара теркәп куя ала. Әгәр дә синең бабаң, мәсәлән, Ибрахим икән, син кем дип әйтә аласың? Мин Ибрахимның улы дип әйтә аласыңмы? Әйе, әйтә аласың. Шулай ук бабаның бабасына кайтара аласың. Мәсәлән, синең әтиеңнең исеме Мухаммад икән, бабаның исеме Ибрахим, бабаның бабасының исеме, бабаның әтисенең исеме кем? Исхак икән. Әйеме? Син Мухаммадның улы дип әйтә аласыңмы? Әйтә аласың. Мин Ибрахимның улы дип әйтә аласыңмы? Бабаның улы дип әйтә аласың. Алдагы буын, мәсәлән, кем дә булса, Исхакның улы дип әйтә аласыңмы? Әйтә аласың шулай ук. Әйтә аласың. Һәм шулай ук бу хадистә, бу инде араб теле өйрәнүчеләргә кагыла күбесенчә. Әгәр дә син үзеңнең әтиеңнең исеме белән әйтәсең икән, мәсәлән, синең әтиеңнең исеме Мухаммад, син ничек әйтәсең? Мухаммад ибну Ибрахим дип әйтәсең, мәсәлән. Әгәр дә бабаңның исеме белән язасың икән, мәсәлән, Мухаммад бну Исмагил. Аңладыңызмы? Әгәр дә үзеңнең бабаңның, яисә бу алдагы буынга үзеңне теркисең икән, димәк, бну дип язасың. Инде әтиең белән язсаң, әтиеңә теркисең икән, ничек язасың? Ибну дип язасың. Аңладыңызмы?